Август башында Бүтін Dünya Татар Конгрессінің 6-ші құрылтайы болашақ. Милләттәшләребезнең киләчәккә теләкләре, өметләре ниндисең? Бу турыда без халкыбызның затлы, зиялы милләтпәрвәр шәхесләреннән сорарбыз. Алар арасында язучылар, шагыйрьләр, җәмәгать эшлеклеләре, депутатлар һәм милләтебезнең башка асыл кыз уллары булар. Без башлыйбыз. Һәркемнең үз эше дигәндәй, һәркем үзенчә тормыш көтә, һәркем чаба, җигерә. Шул вакытта, шул заманда, шул ритмлы заманда берләштереп торучы, хәлне белеп торучы, җаныңның нәрсә турында уйлаганын белүче оешма бар. Ул Татар конгрессы дип саныйм мин. Чөнки әйткәнемчә, һәркем үзенчә яши, ләкин шушы кешеләрне берләштереп, бер итеп, аларның тоташтырып, аларны үзара диалогка кертүче бер оешма. Съездга килгәндә, съезд ул чыннан да эшләнгән эшләргә нәтиҗә ясауның урыны, бер вакыты, форматы дип әйтәбез инде. Конгресс ул ел дәвамында, көн дәвамында, атна дәвамында туктаусыз эшли торган оешма дип күз алдына китерәм мин. Без конгресс белән бергә эшлибез. Бер эшне эшлибез дип әйтәм, чөнки мәгълүматсыз туплап булмый, мәгълүматсыз кешегә фикер җиткереп булмый. Шуңа күрә бер эшне эшлибез һәм ул эштә бер булып, уртак булып эшләмәсәң, инде бер нәтиҗәгә ирешү авыр булыр. Шуңа күрә мин киләсе җыеныбызда да уртага сөйләшеп, менә бүген әйткәнчә, төп максатыбызны билгеләй торган документлар кабул итеп, һәм шул документлар нигезендә ниндидер максатлар куеп алдыбызга, стратегияне билгеләп, алга таба да яшәү принципларын уйларга кирәк. Чөнки шунсыз хаоста яшәп булмый. Барыбер халык икәнбез без. Заман шуны таләп итә, чөнки кем ничек яши, шулай яши дип кенә булмый, кем ничек булдыра шулай яшәп кенә булмый. Халык дигәндә, милләт дигәндә бер аны бер төбә астына туплап торучы, аңа ярдәм итүче кирәк булса, аны туплаучы бер оешма. Әйткәнемчә, ул безнең конгрессыбыз. Мин аңа алга таба да уңышлар телим, бергә эшләргә насыйп итсен, Ходай.